Казанның Дәрвишләр бистәсендәге ислам мәчете эшли башлауга быел 30 ел тула. Рамазан айында иман йорты эшчәнлеге нидән гыйбарәт? Ислам мәчетеннән Мөршидә Җихан репортажы. Һәр мәхәлләнең мәчеттә дини белем бирү юнәлешендә үз мөгалимәләре бар. Кадрия абыстай ислам мәчетенең беренче шәкерте булган, ә хәзер үзе белем бирә. Бу кичтә ул ифтар үткәрергә ниятләгән. Şu ayda biz bütün mümkünçiliklerden de faydalanıp kalırga tiyişbiz. Yani bu bitip Kur'anlarını okup, onları son Kur'an'ın tefsirlerini anlap okup, zikirler eytip, namazlar, farz namazlar gına tügül, onlar üstüne isteme namazlar okup, mine şulay Allah'a Teala'ga ibadetleri biz bile yakınarak bulurga tırışabız. Мәхәллә үсешенә, бистә халкына дини кыйммәтләр җиткерүгә зур өлеш керткән мәчеттә ифтар мәҗлесләре көн сайын уздырыла дип искәртте Нияз хәзрәт Латыйпов. Алдан мәчет үзе үткәрәйде, анарсын әкерләп кешеләр кушыла башладылар. Бүгенге көндә мәчетне ай буена инде бөтенесе язылып, бөтенесе дә шушы мәҗлесләрне оештырырга теләүчеләр бик күп булып, без инде икенче мәчетләргә җибәрәбез, урын калмаган сәбәпле. Ашату ягы, монда без әйтмибез, шуны хәле кеше килегез, моны хәле кеше килегез дип, күпме кеше килә, шуны хәле кеше ашатабыз. Моны әйтик, чакырылган көндә бүген генә түгел. Гомумән иң күбе ул инде узган атнада булган иде, 230 кеше ашаткан идек, булай иң кимендә 180 кеше тукландырабыз. Ифтарда дин дәресләре укытучы мөгаллимәләр дә, балалар өчен махсус түгәрәкләр оештыручылар да катнашты. Bu мәчеттә безнең бик кызык кына, матур гына кружок алтын көз дигән бар. Мин аның оештыручы, без балалар белән, кызлар белән 5 яшьтән һәм 15 яшькә кадәр рәсем ясыйбыз, чигәбез, тегәбез, ашарга пешерергә өйрәтәм мин аларны. Гамәлләр ахырына карап бәяләнә диелә бер хәдистә. Ислам мәчетендә тиздән үзгәрешләр булырга тора. Быел мәдрәсә төзи башларга ниятлиләр. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.